Без сезгә 50% та гарантия бирмибез. 10% бирергә можем на выживание, ди. Бәләкәй чакта ояладыр шул яңагыннан. Ни, улым, әйдә кунакка барабыз, теге апаларга барабыз дигәч, юк, мин бармыйм, бармыйм, ояладыр. Аның ул организмы, ул кан анда, кан тамырлары киңәйгәнме ул шунда. Теше каны аның. Үзенә менә шушылай тамырлы-тамырлы булып бөтерләнә. Үзенә бер организм аның ул әйбер. Казандагы профессорлар күргәч, син исәнмени әле диделәр. Соңгы вакытта кайчан бардым мин? 2014-ме, 15-ме бардым. Мин әйтәм, ник мин тик торганда пычак астына керергә тиеш? Аягымда йөрим, кулымда йөрим. Тормыш итәм бит әле, әйтәм, миңа тагын ни кирәк? Өйдә һаман әни бер үзе кала дип, һаман авылда калып, шул көе онытылды, калды, калды. Мәктәптә укыганда югыйсә информатика буенча тагын олимпиадаларга йөри йөрим. Аннан да укытучы, әйдә, компьютерщик булып укытам мин сине дигән, анда да бармадым. Шулай итеп калынды инде. Аннан соң укыйсы килмәде. Аннан соң бер авыл эшенә кереп киткәч, шуңа ирешенде инде ул. Менә шул машинада мине әти йөртергә өйрәтте инде. Мин үзем дә бик бәләкәй чактан ук үземнең йөрисе килгән теләгем уянган иде. Шушы машина безнең бөтен әйбердә бик булыша, бик выручать итә. Русча әйткәндә инде. Әллә ничә еллар буе безнең белән яши, безгә хезмәт итә. Бигрәк рәхмәтлемен әтиемә шушы машинада йөртергә өйрәткән өчен. Ул малаем минем Сарманга атнага ике тапкыр нигә йөри? Штанга күтәрергә. Әтисе йөртә. Хыт ничек кенә булса да барыбер йөртәм. Укысыннар, эшләсеннәр, нәрсә телиләр, шуны эшләсеннәр дип. Менә спортка кереп китте ансы. Алла бирса, исән сау булсалар, әтиләренә булышчы. Якын күрәләр әтиләрен. Кызым да гел әтисе янында гына. Мәктәпләрне бетереп, үзем тормыш корып әйтәм, балалар үстерсәм, балаларны тормышка өйрәтсәм дип. Потому что үзем әни белән генә үскәч, әтисез. Мин аларга шул именно менә әтиле бала булуларын теләдем. Балаларның өстеннән атлап чыгып китте. Өченче тапкырга. Беренче тапкырында кайт, мине килеп алыгыз диде. Марат Әлмәткә барып барып алды. Икенче тапкырында Чаллыга чыгып китте тагы. Өченче тапкырында безгә дә әйтмичә шул килешеп китте дә югалды. Абсолютно ни әниләренә бер нәрсә юк. Әнисе үлде инде аның хәзер. Апаларына да, туганнарына да бер нәрсә дә юк. Балаларны менә икәү карап үстердек. Минем начальник бар әле монда. Утыртык микән? Менә эш урынын күрсәтеп кайтыйм әле дигән идем. Как раз син дә җайлы торып килдең. Эшсез торып булмый инде ул. Эшлим дигән кешегә эш бар җирдә дә бар. Ул теге хәзер әйтәләр дә, эш кимеде, эш урыны юк, эш таба алмыйбыз диләр. Эшләгән кешегә эш бар ул. Үземне инвалид дип хис итеп йөрмим, потому что ул күрәм мин, кайбер кешеләр мескенләнеп, мин менә шулай авырыйм, фәлән, тегән дип. Алай кирәк түгел, наоборот, эшлим дип тырышырга кирәк, тормыш итәргә. Тормыштан канәгать мин, чөнки яраткан балаларым бар. Әнием исән сау, күз тимәсен, ул миңа нык ярдәмче булды, үскәндә үк ярдәмче булды. Тормышта да менә хәзер күпме авырлыклар кичерсәк тә, барыбер бергә җиңелрәк. Балаларны да шуңа игелекле итеп, тормыш күрүчән итеп үстерәсем килә инде. Барыбер дә тормыштан ваз кичеп яшәп булмый. Алга таба да һаман яшәргә кирәк, яши алган хәтле.